Жаңлыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хисматуллина, исәнмесез? Исәп-хисап үзәкләре газ һәм телефон өчен түләүләрне кабул итмәячәк. Бу хезмәтләр өчен кайда түләргә була? Законсыз эшмәкәрлеккә каршы нинди чаралар күреләчәк? Шәһәр хакимиятендә шул хакта сөйләштеләр. Тулырак Фәридә Сабирҗанова сюжетында. Шәһәрдәшебез Башкортстанда узган кубызчылар бәйгесендә икенче урын алды. Риф Аралбаев белән Гүзәл Габдуллина очрашты. Исәп-хисап үзәкләре газ һәм шәһәр телефоны өчен түләүләрне кабул итүдән туктаячак. РРЦда бары тик фатир өчен генә түләргә мөмкин булачак. Бу Татгаз һәм Тателеком компанияләре белән килешүләр өзелүгә бәйле. Газ һәм элемтә өчен элеккечә почта бүлекләрендә һәм төрле банкларда түләргә мөмкин. Дөрес, анда комиссия алалар. Элемтә һәм зәңгәр ягулык өчен түләүнең бердән-бер комиссиясез варианты булып дәүләт хезмәтләре порталы кала. Түләүнең яңа кагыйдәләре рәсми рәвештә 15 июльдән үз көченә керәчәк. Шәһәр хакимиятендә законсыз эшмәкәрлеккә каршылык күрсәтү буенча ведомствоара утырыш үтте. Анда Эчке эшләр идарәсеннән Роспотребнадзор, район башкарма комитетлары, административ-техник инспекция һәм башка структура вәкилләре катнашты. Төп мәсьәлә намуссыз эшкуарлар белән ни рәвешле көрәшергә. Чыгышлардан күренгәнчә, закон бузучылар административ җаваплылыкка тартыла, әмма әлегә чаралар уңай нәтиҗә бирми. Барсы турында тулырак Фәридә Сабирҗанова сюжетында. Кулланучылар базары бүлеге башлыгы әйтүенчә, шәһәрдә законсыз сату 57 урында алып барыла. Шул исәптән йөк машиналарыннан сәүдә итүдә киң таралган. Нигездә сезонлы җиләк-җимешләр, яшелчәләр белән сату итәләр. 1000 сум күләмендәге административ штрафлар эшкуарларны куркытмый. Этот механизм фактически не работает. Акт об административном нарушении выписывается, и нарушитель остается торговать на том же месте. К сожалению, одними такими мерами эту проблему нам не решить. Шәһәрдә законлы сәүдә итү урыннары бар, алар аукционга куела, әмма эшмәкәрләр арасында аларны алуга теләк белдерүчеләр аз. К сожалению, они не хотят идти вовнутрь рынков. Они хотят на таких территориях торговать, где есть какие-то потоки людей, которые прямо хотят, чтобы на улице торговать. Вот, к сожалению, вот этот вот вопрос. Һәрбер чыгыш ясаучы административ чаралар көтелгән нәтиҗәне бирми дип ассызыклады. Милекне, продукцияны конфискацияләргә кирәк дигән фикерләр яңгырады. Бу катгый чараны полиция хезмәткәрләре куллана ала. Әмма участковыйлар җитәкчесе Валерий Краснов үз чыгышында законсыз эшмәкәрләр белән көрәштә берләшергә кирәк дигән чакырулар белән шикләнде. Движущие такие структуры, которые должны работать, это УВД, прежде всего. Потом до других тоже как бы дойдем, да, но УВД в первую очередь должно здесь инициативу проявлять. Инициативу-то от вас тоже не видно, только кроме призывов, которые сейчас сказали. Если бы вы работали бы, всего 57 мест, но если бы даже в неделю десяток, один день одного предпринимателя кого-то наказали бы, то уже меньше было бы. Вы не работали, у вас даже сказать в докладе не о чем. Эшмәкәр Юлия Иванова хукук сакчыларының тиешле чаралар күрмәвен үз мисалында испатлады. Аның сәүдә ноктасы 20-нче комплекста урнашкан. Якында ук законсыз сату оештырылган. Обратилась в УВД, сделала фотографии автомобиля, номер машины, лица людей, которые выгружают, загружают продукцию. Обратилась с заявлением. Заявление отписали участковому Морозов Алексей Владимирович. Все, он даже трубку не взял, никак мне не ответил. Результат где? Әлегә сорау җавапсыз калды. Һәрбер очрак буенча тикшерү үткәреләчәк дип белдерде шәһәр прокуроры. Утырыш ахырында контрольдә тотучы һәрбер ведомстводан вәкилләр җыеп, эшче төркем булдырырга дигән карарга килделәр. Әлеге төркем законсыз сәүдә урыннарына һәр даим рейдлар оештырачак. Фәридә Сабирҗанова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. 1 июльдән сыр, май һәм сгущенкага электрон ветеринария сертификатлары тутырыла башлаячак. Быел Меркурий системасына продукция эшкәртүче предприятиеләрдә сертификацияләнәчәк. Май, сырлар, сгущенка 1 июльдән сертификацияләнсә, әче сөт продукциясе өчен ветеринария электрон сертификатлары 1 ноябрьдән бирелә башлаячак. Эше җайга салынганчы 2020 елның 1 июленә кадәр штраф салмаячаклар. Меркурийда электрон теркәү кулланучыларны кибеттәге ялган продукциядан саклаячак ди белгечләр.
Рейс Беляев урамында орнашқан шәһәр мунчасында түзүкләндіру башланачак. Якын арада түбәне ремонтлау белән шөгыльләнәчәк подрядчы оешма билгеле булды. Әлеге эшләргә 889 мең сум акча бүленгән. Мунчаның түбәсен тулысынча яңартачаклар, җир асты гидроизоляциясе үткәреләчәк. Бәйге шартлары буенча ремонт эшләре 10 көннән дә озакка сузылмыйча тәмамланырга тиеш. Шолыга танылган сәяхәтче блогер Иван Ширяев килде. Ул инде күп кенә Россия шәһәрләрендә булган, хәзер Татарстан белән таныша. Башта сәяхәтче шәһәрнең иске өлешен карады, туган як тарихы музеенда, үзәк урамда булды. Без исә аны энтузиастлар бульварына чакырдык. Иван Ширяевның тәэсирләре, планнары турында хәбәрчебез Римма Султанова репортажында. Иван Ширяев Россия буйлап сәяхәт итә. Бу шөгыльне 2012 елда башлаган. Егет елына 70-80 шәһәрне йөреп чыга. 617 по счету Челны. А всего в стране 1122 города. Моя цель посетить каждый из них. Иван маршрутны үзе сайлый, Татарстанга ул 1 июньдә килгән. Бүгенгә 16 шәһәр районда булган. Республика башка төбәкләрдән төзеклеге белән аерылып тора ди ул. Выглядит цивильно, прилично. Вообще города Татарстана отличаются разительно от городов других регионов. Здесь благоустроенные парки, скверы, детские площадки, набережные. Иван Ширяевка 33 яшь, белгечлеге буенча ул юрист. Волгоград өлкәсендә яши. Башта ул ел әйләнәсе йөргән. Хәзер яздан алып көзгә кадәр сәяхәттә. Кыш көне экскурсовод булып эшли. Аралашырга ярата. Да, очень приятно. Здравствуйте. Будете следовать в другие страны? Посмотрим. На Россию всей жизни не хватит. Не то, что там куда-то еще ехать. Чаллыда сәяхәтче тагын берничә көн булачак. Аның шәһәр белән танышасы, театрга барасы килә. Зиратларны карарга тели. Иванның интернетта «От Кореи до Карелии» дигән үз төркеме бар. Соңыннан ул үз күргәннәрен китап итеп чыгарырга ниятли. Чаллыдан соң Минзәлегә юл тотачак. Римма Султанова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Әлеге инструментның 1000-нан артык атамасы бар. Ул дөньяның һәрбер почмагында диярлек танылган. Шуңа да кубызны милләтара музыка коралы дип йөртәләр. Башкортстаннан килеп төпләнгән шәһәрдәшебез Риф Аралбаев берничә ел дәвамында кубызларны үзе ясый, теләге булганнарны уйнарга да өйрәтә. Бу көннәрдә генә ул Башкортстанда узган кубызчылар бәйгесеннән 2нче урын алып кайтты. Риф Аралбаев белән Гүзәл Габдуллина очрашты. Риф Аралбаев кубызда уйнарга 5 ел элек өйрәнә. Ноталарны белми, музыкаль белеме юк. Үзен заводта гади эшче дип таныштыра. Соңгы 3 елда музыка коралын үзе ясый башлаган. Инде 100-гә якын кубыз ясадым ди ул. Тәҗрибә туплаган сайын уйнау дәрәҗәсе дә үсә. Кеше әйтә инде теге бәләкәй генә тимер бер ябай гыналар дип. Карап торуга шулай күренделәр дә инде. Уйнаулары бында теге тавыш чыгару гына түгел бит инде, онда әзрәк тыналыш, диафрагма, тел, ирен, ниндәйдер был носовая полость дигән yerдә катнаша, кайбер тавышларны тына алмаенча чыгарырга кирәк. Әлеге коралны һәр оста үзенчә ясый, тавыш һәрчак уникаль булып яңгырый. Көйнең нинди булуына, коралның нинди материалдан ясалганы да кубызның теле дә йогынты ясый. Шәһәрдәшебез буш вакытында кулына яраткан музыка коралын ала. Кайча күршеләр дә зарлана ди ул шаяртып. Уйнауга зарланалар инде, чөнки мин бик күп вакыт уларга уйнап үткәрәм. Үзе ясаган музыка коралларын Риф Аралбаев якыннарына бүләк итә. Киләчәктә хыялы кубызда уйнарга яратучылар түгәрәге оештыру. Тагын бер теләге Башкортстанда 2 елга бер узучы кубызчылар бәйгесендә кабат катнашып гран-при оту. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Успей! На горячую скидку 50%. Норка 39 тысяч, Мутон 8 тысяч. С 28 по 30 июня в ДК КамАЗ. Большая финальная распродажа новых автомобилей Лифан. Всего 9 автомобилей в наличии с небывалой скидкой 20%. Спешите! Официальный дилер Лифан Германавто. Телефон в Челнах 20 40 40.